миңа төбәлегә. Хәсрәт тулы сөюемнән йөрәк телгә өйләнгән. Яратмыйча яратулар бигрәкле авыр икән. Әллә язмыш көләме, әллә гаеп миндәме? Сөйгәнем миннән читтә, сөймәгән мине көтә. Әллә язмыш көләме, әллә гаеп миндәме? Сөйгәнем миннән читтә, сөймәгән мине көтә. Әллә язмыш көләме, әллә гаеп миндәме? Сөйгәнем миннән читтә, сөймәгән мине көтә. Әллә язмыш көләме, әллә гаеп миндәме? Сөйгәнем миннән читтә, сөймәгән мине. Әллә язмыш көләме, әллә гаеп миндәме? Сөйгәнем миннән читтә, сөймәгән мине көтә. Әллә язмыш көләме, әллә гаеп миндәме? Сөйгәнем миннән читтә, сөймәгән мине көтә. Рәхмәт, дуслар. Рәхмәт.